Бу тапшыру үз тарихын, мәдәниятен, динен, рухи мирасын белергә теләгән татарлар өчен. Тәкъдим ителүче фәнни мәгълүмат белемле, фикерли алучы һәм үзенең тамырларын ихтирам иткән аудиторияга юнәлгән. Монда шоу һәм ызгыш талаш булмаячак. Әмма тапшыруда татар галимнәре тарафыннан бертөкләп җыелган уникаль мәгълүмат, сенсациягә тиң фактлар бирелә. Телне онытабыз, үзебезнең мирасны онытып баручылар бик күп. Шуңа күрә менә бу тапшыру кирәк дип саныйм. Безнең ата-бабаларыбызның яшәеше, үткән тормышы милләтне формалаштыра да инде. Яшәргә теләгән халык үзенең тарихын, үзенең бабаларының үткән юлын, андагы теге уңай якларны, кимчелекле якларны белергә тиеш. Шунсыз халык, милләт бер бөтен булып яши алмый. Аның киләчәккә әгәр дә аларны белми икән, ул маңкырт булып, айрым халык, милләт буларак яшәүдән туктый. Тарихны белү беренче чиратта үз-үзеңне генә түгел, халкыңны да, ата-бабаларыңны да ихтирам итү. Безнең лекциялар аша сез татарларның кайдан килеп чыкканын, алгарышын, нинди тарихи вакыйгаларны кичүен белерсез. Атаклы профессорлар, тарих фәннәре докторлары сезгә алтынга тиң фәнни мәгълүмат сөйләр. Бу мәгълүмат тар даирәдә генә билгеле. Әмма без үзен татар дип санаган һәр кеше моны белергә тиеш дип уйлыйбыз. Бүгенге тема борынгы төркиләрнең килеп чыгышына багышланган. Төрки телләрдә сөйләшүче халыклар кемнәр алар? Беренчедән, үзебезнең урта Иделдә яшәүче татарлар һәм чуашлар. Урал ягына китсәк, башкортлар. Аннан соң инде Сибир татарлары, хакаслар һәм башка халыклардан да күп. Кечкенәсе, зурысы дигәндәй. Аннан соң әле бар Кырым татарлары, бар Касым татарлары, Әстерхан татарлары. Аннан соң әгәр дә инде көнбатышкарак таба китсәк, анда гагаузлар дигән бик кызыклы бер халык бар. Аларның телләре шул төрки диннәре христиан дине. Аннан соң инде әгәр дә китсәк, менә Кавказ якларына, Кырымнан күчсәк, Төньяк Кавказда балкарлар, карачайлар, нугайлар дигәндәй, Кавказ артына күчсәк, Азәрбайҗаннар, тагын да көньяккарак барсак, төркләр. Санап китәргә була тагын күп халыкларны. Менә шушы халыкларның борынгы бабаларын бер сүз белән төркиләр или түрекләр дип йөртәләр. Түрекләр дип йөртәләр. Аларның килеп чыгышы кемнәр алар? Бу шул тикле авыр һәм катлаулы мәсьәлә. 19 гасырда кызыксыналар галимнәр моның белән. Хәзерге көнгә тикле бик күп хезмәтләр язылган, әмма төпле фикергә килә алмадылар. Беренчедән, менә шул төрекләрнең килеп чыгышы турында кайбер риваятларда сакланган бит. Сезнең кайберләрен үзегез дә беләсез. Мәсәлән, хуннар. Менә хәзерге заманда бүтән мин санаган төрки халыклар үзләренең иң борынгы тарихын хуннардан башлыйлар. Төрки каганатыннан түгел. Хуннардан. Хуннар шулай ук галимнәрнең, күпчелек галимнәрнең фикеренчә төрки телдә сөйләшкәннәр, кайберәүләр әйтә, төрки-монгол булырга мөмкин. Ул тел бигрәк тә менә шул урта гасырлар чорында бер-берсенә якын булган. Менә шушы хуннарның Атиласын сез беләсездер. Хун казаннарын беләсездер. Алар Татарстан җирендә дә табылган. Безнең Менделеевский районда Турай авылы янында хуннар калдырган каберлек тә бар хәтта. Ягъни мәсәлән, кашандыр хуннар шул Урал якларында, Сибир якларында, Байкал, Төньяк Монголия тирәләрендә яшәгәннәр, аннан соң күчеп киткәннәр. Безнең тирәндә эләктергәннәр инде һәм Көнбатыш Европага барып җиткәннәр. Атиланы барыгыз да белә. Ул риваят менә булай яңгырый. Борынгы заманда дошманнар белән сугышусыз яшәү мөмкин булмаган.
Менә хуннарга да дошманнары һөҗүм итеп, бар кешене үтереп чыккан. Бердән-бер 10 яшьлек малай гына исән калган. Аны да дошман кыйнап, гарип калдырган һәм үләргә дип созлыкка ташлап киткән. Яралы малайны ана бүре табып ала һәм тәрбияләп үстерә. Малай үсеп җиткәч, шушы ана бүрегә иләнә, аларның балалары туа. Менә шул балаларның берсе төрки халыкларга нигез салган дип саналган. Ягъни исән калган хун егетеннән төркиләр барлыкка килгән дип уйлаганнар. Әлбәттә, бу риваят кенә. Болай булу мөмкин түгел. Әмма асылда бераз гына дөрестлек бар. Моның дөрестлеге нәрсәдә дип сорасагыз, хуннар төрки булган. Алар юкка чыкмаган һәм алар төрки халыкларга башлангыч биргән. Onlar özlərinin dövlətini tüzürlər. Bizning ərgatiqli 3-cü ғасырда, uylab qarağız. Bizning ərgatiqli 3-cü ғасырда, hazırki Россия territoriyasında ən burunqu dövlətlər Türkü dildə söyləşişi Hunlar tarafından tüzülgənlər. Anası 2-ci dövlət, Ansanın imperiyada hatta Ansın dimine Türkler tarafından tüzülgən. Əmmə lakin fen birgine orunda tugil, turmay. Türklerin kelip çıkışı turunda soңғы vakitlarda tağın 50 kadar teoriyalar kelip çığa başladı. Mesela şu ayıq tarihçiler yaxşı bilä indi, Şumer, Akkad, Vavilon degen devletler bulgan. Mına hazırki Irak territoriyasında yılga ara ülke deyip irtilä ul Tigr bilen Efrat yılgası arasında әйме. Şumerlardan bik köp yazmalar saklanıp kalgan. 3-cü yıllık bizim ergatikli. Yani mesela bundan yakınca 5000 yıllar ilik yazılgan yazılarlar. Alarını uqi aldılar, ol şüy yazı deyip irtilä. Şüy bilen neşiktir mine şol yumşak, balşık plitelerge düşürülgen alar. Uzak vakit okuy almadılar, hazır okudular hem Akkad tilinde yazılgan o yazılar degen fikirge kildiler galimler. Bizim Россия galimleri de Diakonov hem şitil galimleri de. Lakin soңғы vakitda alar yani Şumerlar Türkü tilde söyleşmedi mi iken degen fikirde tuğa başladı. Bir kızık, men özüm bu mesele bilen kızıksındım hem anın tüp argumenti nersede. Bütün dünyadaki tiller aytırga kerek, iki zor türkümge bölünə. Agglutinativ tiller, bütün türkü tiller şuşu türkümge qarı. Hem flektiv tiller, agglutinativ tillerinin tamırları özgermey. Qoşumşalar yalğanıp qına bara. Meselen babay, babaylar. Babaylar da g. Rusçaga elendirsen ol bir söz bilen elene ala ded, dedi, deda şol formada indi. Әйме. Şumer tili agglutinativ tillerge kire. Bunu bütün dünya galimleri tanıy. Şulay bulgaç ol Türkü til tügülmeken diyen teoriya kelip çıktı. Bir kızık bu teoriyani әлі яңадан үстерәсе бар. Күрәсез, ауыр нәрсә бу, әйме. Әмма, әгәрдә шыннан да шулай килеп чыга икән, безнең төрки халыкларының иң борынгы бабалары моннан 5000 еллар элек тагын да иртәрәк булмаса әле тарихка чыгалар икән. Тарих мәйданына чыгалар. İtalya tarixinin en burunqu şırlarını öyrənişlər bilə Etrusklar. Etrusklar degen isimni soңғы yıllarda aytırga kerek, mena şol 60-70 yıllarda bizde Nurihan Fattah çıgardı. Etrusklar nindidir sirli xalq, İtalya xalqının İtalyanların kelip çıgışında qatnaşmadı mıken diyen fikirde var. Ama yok, alar Türkiye bulurga mümkün falan degen şol formada bunu Türk alimleri yoklap çıga. Yani mesela uylap qarasan, burungu siyasi
картаны көз алдына китерсәк, төрки халыклар кайда гына юк. Балканда да бар, Алга Азия әйтергә кирәк, Передняя Азия, менә бу Төрки территориясы һәм елга-ара өлкә, якын көнчыгыш. Инде Алтай, Сибир, Кытай һәм Монголия территорияларын әйтәсе дә юк. Менә шул тикле бай тарих килеп чыга. Шул тикле бай тарих килеп чыга безнең. Кайберәүләр бит төрки халыкларлар ана шул төркиләрдән бу 6-нчы гасыр төрки каганаты шул вакытта гына күренә башлар. Аңа тик аларның телләре бәлки монгол булгандыр, бәлки гомумән алар юк формасында әйтеп киләләр иде. Һәм иң аянычлысы дип әйтимме, соңгы вакытларга кадәр бит менә дан җырладылар инде Европа цивилизациясы. Башка җирдә әйтерсеңләр цивилизация булмаган. Хәзер инде безнең фән теленә бик әйбәт кенә кирип урнашты икенче төрле термин. Болгар цивилизациясы, төрки-татар цивилизациясы, төрки-болгар-татар цивилизациясы, мөселман цивилизациясы, төрле цивилизациялар. Ягъни мәсәлән, менә шушы борынгы чорларда килеп чыккан безнең төрки халыклар бердә башка халыклар белән чагыштырганда артта калганнар түгел, киресенчә. Менә мин еш кына уйлап утырам. Рус дәүләтен кемнәр төзеде? Славяннар үзләре түгел бит. Читтән, Скандинавиядан килгән викинглар. Бу фәндә шулай кабул ителгән. Рюриклар династиясы 862 елдан башлап 17-нче гасырга тикле Романовлар 1613 елда башлана Романовлар династиясы. Шуңа тикле идара итә Рус дәүләте белән. 862 елда төзелә. 9-нчы гасыр бу. Аның уртасы, икенче яртысы. Безнең тарихтан билгеле булган иң беренче дәүләтебез, әйткәнемчә, безнең эрага тикле 3-нче гасырда барлыкка килә. Бу беренче дәүләт. Аның нигезендә бу хуннар дәүләтен күз алдына тотам мин. Аның нигезендә тагын бер дәүләт барлыкка килә, төрки каганаты. Төрки каганаты җимерелгәннән соң юкка чыкмый. Уйгур каганаты бездә исә әле хуннар белән безнең якларга килеп чыккан болгарлар бар бит. Болгар дәүләте, Бөек Болгар дип йөртелә ул. Кубрат хан төзегән аны. Артык озак яшәми ул, әмма ләкин барыбер безнең болгарлар, безнең борынгы бабаларыбызның дәүләте. Аннан соң инде Хәзәрләр дәүләте, аннан соң Болгар, Идел болгары, Алтын Урда, Казан ханлыгы. Күрәсез, никадәр хәзер кирип китте бит инде, менә халыкның кулагы күнегә башлады. Без дәүләтле халык. Татарлар дәүләтле халык. Шуңа күрә безнең урыныбыз да үзенә күрә айрым Россия тарихында. Борынгы төркиләр дип сөйләшәбез дә, алар кешелеккә нинди мирас калдырган соң? Бу чиракта без тормышның бар ягын да җентекләп тикшерергә тиешбез. Шуңа күрә мәдәният, сәясәт, икътисад өлкәләренә күзәтү ясап алыйк. Гадәттә әйтәләр. Алар бит башлыча күчмә халык булганнар. Күчмә халыкка элек-электән шундый караш инде. Әйтерсеңлә бар тик утрак халыклар гына бик алдынгы тормышта, цивилизация тормышта яшәгәннәр. Юк. Ул бит күчмәлек килеп чыга территориядан. Нинди климат, нинди рельеф һәм башкалар. Нинди климат халык шуңа ияләшә. Ул җирләрне үзләштерергә
үзләштергәндә үзе дә үзгәрә һәм яраклаша. Аның организмда яраклаша, мәсәлән, шүлдә дә яшиләр бит. Бу безнең борынгы төркиләр дала халкы. Дала халкы. Анда урман юк. Анда бар тик көтүлекләр. Меңнәрчә чакрым километрга җитә далаларның озынлыгы. Ул далалар башлана менә шул Алтай тауларыннан, әйтергә кирәк, теге Тын океаннан диярлек хәттә башлана һәм көнбатышта Карпатка тикле 5000 километрдан артык җир дала. Безнең тирәләрдә инде Казакъстанның төньяк өлеше, аннан соң менә Арал, Каспий, Кара диңгезнең төньягы, бөтенсе дала. Менә шушы далада алар яшәргә өйрәнгән. Далада җәй көне корылык. Шуңа күрә анда игенчелек белән шөгыльләнергә мөмкинчелек юк. Дала халкы бар тик башлыча шөгыльләнә терлекчелек белән. Аз гына бер урын бар икән, мәсәлән, елга буйларында мөмкинлек бар икән иген игәргә, алар игендә игәләр. Хәзер инде менә шушыларны бөтенсен күз алдында тотып, галимнәр икенчерәк төрле карый башладылар дала халкына да. Баксаң, инде шын күчмәннәр дип йөртелә торган хуннарның шәһәрләре булган. Уйлап карагыз, хуннарның шәһәрләре булган. Бу хуннар турында безнең эргатикле Кытай тарихчысы Сыматчан булган. Безнең эргатикле 2нче гасырның ахыры, 1нче гасырның башында яши торган яшәгән галим ул, тарихчы. Бик җентекләп яза ул хуннар турында. Аларны яратып та яза. Кытай булгач инде алар бит сугышып торганнар. Ансы да бар. Хәзер бит менә Кытайда бар туристлар бик ярата инде аны Бөек Кытай стенасы, әйме? Бөек Кытай стенасы. Ул бит хуннарга каршы ясалган, төзелгән стена инде. Озынлыгы беләсезме күпме аның? 6000-нән артык километр. Шак катмалы төзелмә ул. Хуннар булмаса бәлки килеп тә чыкмас иде. Мен уйлыйм кайбер чакта менә хуннар хәзер дә хезмәт итә, әйме? Менә ул хуннар мәҗбүр итеп төзеткән стенаны карарга бөтен дөнья халкы Кытайга ашкына. Аннан Сыматчан яза, аларның ди 2 зур шәһәрләре бар ди, Лунчэн һәм Дайлин. Бу шәһәргә алар ди бигрәк тә бөтен хуннар инде уйларга кирәк, байларыдыр инде аларның, җитәкчеләре, идарәчеләрдер. Көз көне җыелалар һәм үткәрәләр халык санын алу. Терекләрендә санап чыгалар, кеше башларында санап чыгалар. Иң беренче дөньяда әйтергә кирәк, халык санының исәбен алу менә шушы хуннардан башлана. Каян килеп чыга безнең Россия территориясында? Россия территориясына монголлар кертә. Россия рус князьләрен басып алгач инде, әйме налог түләтергә кирәк бит тегеләрдән. Ясак алырга кирәк. Тегеләр булай гына алмыйлар, юк, халык исәбен алалар. Күпме хуҗалык бар, һәр хуҗалыктан еллык керемнең 10%-ын үзләренә алалар. Башкасы кирәк түгел. Артык белдергә ярамый халыкны. Менә хуннардан килгән нәрсә ул, русча әйткәндә, перепись населения. Шуен. Безнең хун бабаларыбыз шуен куя белгәннәр. Шуен безнең көнчыгыш Европа территориясына бары тик 14нче гасыр башында гына килеп җитә. Уйлап карагыз. Тегеләрдә безнең эрга тикле инде 1-2 гасырларда шуен куя белгәннәр. Шул 16, ягъни 1500 елдан соң безнең территорияларга, безнең җирләргә килеп җитә шуен. Менә
Бу цивилизация түгелмени, цивилизация билгиси түгелмени. Андан соң тагын бер нәрсә. Шул хуннар белән бәйләнгән безнең борынгы төркиләр битендә алар. Менә идән астыннан ягып жылыту дигән бер нәрсә бар. Ягъни үзәкләштерелгән ягу системасы. Менә хәзер бит безнең йортларда һәр квартирада мич юк, жылылык бездә каяндыр килә. Менә шушы системаның нигезен хуннар уйлап тапкан икән. Улан удадан ерак түгел бер хун шәһәре калдыкларын казып тикшерделәр. Әле Ленинград ул вакытта, Ленинград археологлары. Йортның идән астыннан стена буйлап үтә канал, пич. Йортның бер пичмагында булырга мөмкин, ә күп ишракта гомән ишек алдында. Шул ишек алдындан мичкә ягалар, аннан чыккан төтен, жылы кайнар һава шушы каналлар буйлап йөреп үйне жылыткан. Менә бу система кановая, кан системасы хуннардан килә. Аннан тагын бер нәрсә. Ансы кызыграк инде. Штан дигән нәрсә, әйме. Штан шалбар. Аларның беренче тапкыр безнең хун бабаларыбыз киеп йөргән. Хуннар шырында алар бит әйткәнемчә Көнбатыш Европага да барып җитәләр. Рим империясы белән теге Көнчыгыш Рим империясы соңыннан Византия дип йөртелә. Шулар белән дә аралашып торганнар, әйме. Анда штанның нәрсә икән белмәгәннәр. Теге үзләренә шундый нәрсә ябып йөргәннәр, хатын-кызлар да, ирләр дә борынгы грекларны күз алдына китерә рәсемнәрен. Ә монда алар цивилизациянең бер билгесе дөрес тормыш үзе мәҗбүр итә штан кияргә. Чөнки алар бит һаман ат өстендә авырттырырга мөмкин. Шуңа күрә алар штан уйлап тапканнар. Аннан соң бит менә нәрсә. Шул хуннардан башлана, нәйме, укый яза белү. Ул бит бездә шул русларда инде христиан дине белән керә ул. Грамоталык дигән нәрсә, беренче алфавит, инде шунда язарга өйрәнә башлыйлар, әйме. Бу 9-нчы гасыр, 10-нчы гасырларда. Менә хуннарның дөрес хуннар язган язулар табылмаган. Археологлар аларны белми. Әмма алар бит Кытайлар белән менә шул Самасянда яза, төрле сулук килешүләре төзегәннәр, язганнар, укый белгәннәр, әлбәттә. Шуңа күрә менә язмачылык та хуннардан башланып китми микән дибез без. Ә инде төркиләрне алып карасаң, төркләрне, төрки каганатын. Төрки каганаты барлыкка килә 551 елда. 551. 6-нчы гасырның урталары. Аларның инде рун язулары булган. Рун язулары алар күп табыла, йөзләгән теге сөякләрдә дә бар, ул төрле теге керамик плитәләрдә дә бар, һәм иң күп сүзле инде әйтергә кирәк төркиләрнең тарихы язылган нәрсә, теге төрек каганнарының каберләренә куя торган стелалар. Билге Каган, Тоньюкук, анда һәм башкалар алар бик әйбәт итеп яза белгәннәр инде. Үзләренең тарихлары да булган аларның. Менә карагыз, бу цивилизация билгесе бит. Цивилизация билгесе бит. Теге югары катлау кешеләре генә түгел, язмачылык киң таралган. Күрәсең, ул ничектер җиңелрәк тә булгандыр инде. Алфавиты да, әйме, ул бит бик озак саклана. Менә башта безнең Идел Булгарында, Идел Булгарстанында 922 елда ислам дине кабул ителгәч, рун алфавиты бетә һәм гарәп алфавиты керә дип уйлаган идек. Алар параллель рәвештә яшәгәннәр икән. Без биләрдә табып алдык. 12-нче гасырда ясалган чүлмәкнең сабын. Шул сабта
тоткасында инде рун хәрефләре белән язылган сүзләр бар, бер җөмлә бар. Дөрес аны укый белмиләр, бер галим былай укый, әшитке, икенчесендә теге ашыгыс тәмле булсын дип, дүртенчесендә башка нәрсә, менә шулай итеп иң әһәмиятле шунда бу бар. Ягъни мәсәлән 12нче гасырда рун язмасы әле сакланган булган, традиция буенча килгән, күрәсең, әйме. Аннан соң инде менә без күптән инде бер Алла, ла илаха иллаллах дип әйтәбез, әйме. Бер Аллалык бит менә ул шушы төркиләр чорында ук килеп чыккан дияргә була. Дөрес, әле без аларны бөтенләй үк әйтә алмыйбыз. Тәңре, күк Алласы дигән сүз ул. Күк Алласы. Аннан соң башка аллалар да булган инде аларның. Аларны алар артык игътибар бирмиләр. Ничектер менә шундый тәэсир туа, ул төрекләрнең рухи мәдәнияты турында сүз барганда, әйме, ничектер алар менә шуңа гына табынганнар кебек тоела. Ягъни, аннан соң бит ислам диненең болгарлар арасында тиз таралуы, тиз урнашуы бик җиңел кабул итәләр бит алар, әйме. Үз теләкләре белән аларны беркем дә бит мәҗбүрләми, болгарларны инде. Менә шул элегрәк аларның тәңриләре булганлыктан түгел микән дим. Тәңрене алар Аллаһ Тәгалә дип йөртәләр башлыйлар инде, Алла дип йөртә башлыйлар. Хәзер дә бит и тәңрем дип әйтәбез, андый сүз бар, әйме. Ул ничектер менә параллель йөри торган нәрсә. Ансы да шушы безнең хун бабаларыбыздан килеп чыккан. Без хуннар дип сөйлибез. Әфәндә китапларда гуннар дигән атамада еш очрый. Кемдер моны тәрҗемә дип аңлатыр, кемдер лексик үзенчәлек дияр. Нигездә бу ике атамада бер нәрсәне аңлата, әмма үзенчәлекләре бар. Хуннар Кытайлар белән гел сугышып яшәгән. Кытайлар хуннар төзегән дәүләтне җимереп тота. Шуннан соң хуннарның бер өлеше Кытайларга кушылып кала, икенче өлеше көнбатышка таба хәрәкәт итә башлый. Алар хәзергә Казакстан далалары буйлап узган Арал, Каспий диңгезенә килеп чыкканнар. Галимнәр Кытайлардан җиңелү генә күчеп китүләренә сәбәп булмагандыр дип саный. Чөнки климатның үзгәрүенә дә игътибар бирергә кирәк. Хуннарның көтүләре бик күп, зур була. Көтүлекләр начарлана башлый, хайваннарга ашарга җитми, шулай итеп алар әкренләп күченә башлаганнар. Күченә дибез дә, әлбәттә, хуннар көнбатыш Европага берничә ел эчендә барып җитмәгәннәр. Ләкин әкрен-әкрен генә гел бераз күчә барып, алар күпмедер вакыттан соң Европаның көнчыгыш өлешенә килеп кергәннәр. Әле үзләре генә дә түгел, башка халыкларны да иерткәннәр. Мәсәлән, хәзерге Ханты, Манси халыклары һәм венгрларның бабалары Көньяк Себердә яшәгән. Хуннар аларны үзләре белән иертеп алып киткәннәр. Менә шушы күчеш дәвамында хуннарга бик күп халык иярә һәм кан алмашы башлана. Нәкъ менә шушы сәбәп аркасында көнбатышка күчкән хуннар, алар көнчыгыштагы хуннар кебек үк түгел, чөнки хуннар башкалар белән катнашып беткән. Көнчыгыш һәм көнбатыш Европага килеп чыккач, аларны хуннар дип түгел, ясалма гуннар сүзе белән йөртәләр. Төркиләр бит алар шулай ук җыелма халык. Алар арасында төркиләр бәлки артык күп тә булмаганнардыр. Әллә инде халыклар бар бит. Төрек телендә сөйләшмәгән халык та бар. Менә империясын алып карагыз. Әйткәнемчә, төрки каганаты бит барлыкка килә 551 елда. Аннан соң әкренләп ул империяга үсә башлый. Әйме, безнең İstemi Kagan, аның оештыручысы Төрки Каганлыгын Бумынның инесеме İstemi Kagan. 558 елда, ягъни дәүләт барлыкка килгәннән соң 7 ел ичендә килеп җитә Идел буена. Идел буена килеп җитә. Анда менә бу күпме төрле халык яшәгән. Угырлар да анда, фин халыкларда булган инде, башка халыкларда булган, без белгән һәм белмәгән халыклар, әйме. Алар бит дус яшәгәннәр. Ничектер алар төрекләр, төрек каганнары халыкны берләштерә белгәннәр. Халыкны берләштерү ул нәрсә дигән сүз?
халық артык аларга каршы килмәгән. Чөнки рөхсәт ителгән үз динеңне тотарга, шаман динеме ул, буддизммы, башка динме, алар тотканнар үз диннәрен. Әйме, үзләренең гореф-гадәтләре була бит инде. Төрле бәйрәмнәр була, аларга кагылмаганнар. Алар хәтта артык үтерү белән дә шөгыльләнмәгәннәр. Аларга түләргә кирәк булган ниндидер бер күләмдә салым шул. Һәм бигрәк тә аларның карагыз дингә мөнәсәбәтен төркиләрнең. Үзләре әйткәнчә Тәңре динен өстен күргәннәр инде. Әмма алар арасында башка динне тотучылар да булган, бер дә көчләмәгәннәр. Һәм шит халыкларны хөрмәт итү бит инде ул. Үз динеңне, үз ышануыңны хөрмәт итү дигән сүз. Менә каян килә безгә әйтергә кирәк, татарларга да менә шундый караш. Безнең Татарстанны алып карагыз. Әйме, 100дән артык милләт яши. 100дән артык милләт. Соңгы вакытларда бигрәк тә Африкадан киләләр, әйме, Көньяк Америкадан киләләр, анда сары гәүдә, сары тәнлесе бар, кызыл тәнлесе бар, кара тәнлесе бар. Без аларга игътибар итәбез, әмма ничек хөрмәт белән карыйбыз бит аларга. Алар Татарстанда үзләрен рәхәт сизәләр. Менә шушы толерантлык ул төрки халыкларының канында. Төрки халыкларының канында. Икенче ягында онытмаска кирәк әлбәттә. Бу күчмәннәрдән куркып торганнар бит инде. Алар бик яхшы сугышчы, атта утырып. Мәсәлән, Кытайлар белән төрки халыклар арасы, башта хуннар, Кытайлар, хуннар, аларның мөнәсәбәте, аннан соң төрки каганлыгы барлыкка килгән шулык элекке хун җирләрендә әйме. Сугышлар булган. Кытайларның башлыча безнең төркиләрнекенә караганда 10 мәртәбә күбрәк булырга мөмкин сугышчылары. Әмма алар җәяүле сугышчылар. Шунда сөңгеләре белән киләләр, башка кораллары булгандыр инде. Безнекеләр дип әйтәм, безнең борынгы бабалар, әйме. Алар атлы сугышчы. Атлы сугышчы. Һәм инде сугыш кораллары менә дигән әйтергә кирәк. Күз алдына китерегез, әйме. Тегендә болыттай ябырылып килә Кытайлар, ә монда яшен тизлегендә әйтергә кирәк. Атларга утырып, аларга каршы хуннар, төркиләр килә. Һәм инде эффект тагын сугыш кораллар да әйбәт. Ок җәя, алар шул тикле яхшы иттереп, төз иттереп ата торган булганнар, укларны, ук очларын юкка чыгармаганнар алар. Теге төз ату белән дан тотканнар инде. Һәм аннан соң бар бит Нурихан Фәттахның сызгыра торган утлар. Сез уйлап карагыз, әме, бер үк вакытта сызгырып ук ишеп бара дошманның өстенә. Әле аның өстенә сызгырудан башка әлендә бит бүктәнме, нәрсәдәнме әйбер шунда куялар, яндырып җибәрәләр аны. Янган ут шундый сыбызгы кебек сызгырып, тегеләр өстенә оча. Аның өстенә хуннар үзләре сугышчылар инде акыралар, кычкыралар шундый ямсыз тавыш белән. Ни дип кычкыралар алар? Ура! Окружай! Ура! Диләр. Хәзерге ура сүзе ана шул төркиләрдән калган сүз ул. Ура! Ура дип кычкыралар. Менә шулай итеп, нинди эффект, куркыныч эффект әйме. Монда чөнки сугышып торырга да кирәк түгел иде. Кытайлар 10 тапкыр үстен булсалар да сан ягыннан инде кире өйгә чабу ягын карыйлар. Менә шулай итеп алар җиңел генә җиңгәннәр дә.
Уйлап карасак, бүгенге заман кешесе бар нәрсәгә өстен карый. Янәсе, ул гына цивилизациянең иң югары баскычына менә алган. Алдынгы технологиялар куллана. Мондый караш бик күп стереотиплар тудыра. Менә борынгы халыкларны искә алганда, без аларны нинди дип күрәбез? Билем алмаган, сугыштан башы чыкмаган, надан, атына утырган да күз караган җиргә чапкан. Чынлыкта исә, гомум тарих күзлегеннән караганда, бу халыклар гаҗәп алдынгы булган. Моны фәнгә мөрәҗәгать итеп кенә дәлилләп була. Миндә шундый тәэсир әймен. Мин шаккатам ул борынгы кешеләрнең шушындый авыр шартларда да шушындый цивилизация тудыра алуларына. Хәзер ул артык гаҗәп түгел. Артык гаҗәп түгел. Уйлап карасаң, безнең һәр нәрсә, һәр ачыш, һәр яңалык шул борынгы бабаларыбызның ачышларына барып тоташа бит. Аларның ачышлары булмаса, хәзерге цивилизациядә булмас иде. Менә бар тик шуңа күрә генә булса да, аларга безнең хөрмәтебез артырга тиеш. Сугыш дигәннән, әйме, сугышмыйча тормаган кешелек дөньясы. Барлыкка килү белән кешелек дөньясы сугышлар. Мамонт аулаучылар мамонт ите өчен сугышканнар, башка нәрсәләр өчен сугышканнар, келәш эзләү чорында күрше гаиләдән, күрше кабиләдән урлап алып киткәннәр, сугыш килеп чыккан. Гомумән, менә бу начар ягы инде безнең кешелек җәмгыятенең начар ягы. Сугышсыз тормаганнар. Төркиләр анда күчмә халыклар гына сугышалар дигән нәрсә ул дөрес түгел. Киресенчә, утрак тормышта яшәгән халыклар. Үзебезнең Россия тарихын алып карагыз. Сугыш бит инде. Безнең дәреслектәр шул сугышлардан гына тора. Шуңа күрә менә бу якларны артык игътибар итмичә, аның безнең бабаларыбызның яхшы якларына игътибар итәргә кирәк. Мин сокланам. Әле өйрәнәсе бар ул тарихны. Без бик аз өлешен генә беләбез. Биләрне генә күпме казыйлар, Болгарны күпме казыйлар. Биләр бигрәк тәйме ничә аларның кирпичтән, таштан салынган архитектура корылмалары булган. Мәчетләр кирпичтән салынган. Патша сарайларында ята казылмыйча, безгә килеп җиткәннәр дә карагыз, шул тиклем матур бит. Менә күз алдына китергесе, алар булмаса, безнең тормыш ничектер ямьсезләнер иде кебек. Шуңа күрә рәхмәтле булырга кирәк безнең бабаларга. Алар нигезендә без үстек бит, без кеше булдык. Борынгы төрки бабаларыбыз Евразия тарихына гына түгел, бөтен дөнья цивилизациясе үсешенә зур өлеш керткән. Ничек инде без моны белмәскә тиеш ди. Тарихыбызны белергә, өйрәнергә, горурланырга кирәк. Татар халкының чишмә башы шушы борынгы заманнардан башланып китә.